Әлбәттә, инде күреп торабыз интернет челтәрләреннән дә ничек итеп анда анда инде бераз гына формат башкарак, икенче төрлерәк. Ләкин үземнең инде менә берничә мәртәбә Мәскәүдә ифтарларда булганым бар. Шуның берсе инде Аллага шөкер без ничә еллар аның белән инде аралашып, дус булып, киңәшләшеп торабыз. Әле ул тамырлар үзе Түбән Камадан булгач, әтисе Фаиз абый күп еллар Түбән Камада эшләгәч, мин үзем Түбән Камада танышкан идем. Рөстәм Фаиз улы белән. Ул инде мине шулай ук чакырган иде менә шушы Мәскәү татар штабына. Мин инде гадәти ифтар булыр дип шулай әзерләнеп барган идем, ләкин андагы татар студентларын күргәч, андагы менә безнең гөрләп торган яшьләребезне күргәч, башкалада яши торган кемдер инде бераз гына телен дә онытып җибәргән, ләкин килгән, шулай бит. Уразага кергән, менә алар белән сөйләшеп утырдык, ничә сәгать вакыт үткәндер анда. Аннан соң әле таравихтан соң мин хәтерлим шушы менә штабка җыелып, анда сәхәргә кадәр сөйләшеп утырып, төрле мәсьәләләр кузгатып, бик күңелле үткән иде. Шуңа күрә Рөстәм Фаизовичка, андагы менә шул үзебезнең командага, аның командасына Алланың рәхмәте яусын, ул менә чыннан да бер җыелып шулай сөйләшү, аралашу ул бик кирәк. Анда танышасың, аннан соң әле ул танышканнан соң бүген бит бар WhatsApp, башкасы бар, Telegram бар, язышасың, хәлләр белешәсең, сораулар булса чыгалар, менә бик күңелле үткән иде шулай. Шуңа күрә әлбәттә анда мөселманнар күп, шуңа күрә анда да әлбәттә Казанга карый да күбрәк тырышырга, оештырырга кирәк. Һәм бит без беләбез инде менә Үзәк мәчеттә бит ничә еллар салынды инде. Анда таравихларда күп еллар чатырда укыдылар, мәчетне дә күрмәделәр. Хәзер инде шундый мәчетләр булгач, тагын да булса иде әле күбрәк. Шуңа күрә Аллаһ ярдәм бирсен һәрбер оештыручыларга.